إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعه بالإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد баршаларыбызны да юктан бар кылган, безне билгеле бер вакытка кадәр шушы сынау дөньясына урнаштырган, тирә-ягыбызда булган һәр нәрсәне безнең өчен безгә хезмәткә тапшырган, безгә күрү өчен күз, ишетү өчен колак, уйлау, фикерләү өчен аң, белем биргән, безгә нигъмәтләрнең иң нигъмәтлеләре иман, ислам, Коръән, намаз гыйбадәтләре насыйп иткән, барча мәхлукларын кыямәт көнендә үз каршына китереп бастыручы, һәр кайсына хисап кылып, гадел хөкем итүче, кемнедер җәннәтле, кемнедер җәһәннәмле итүче, бердән-бер гыйбадәткә лаек булган зат, Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мактауларыбыз, рәхмәт, шөкерләребез, хәмд сәнәләребез булсын. Безгә шушы хак динебезне өйрәткән, җәннәт юлы белән сөендергән, җәһәннәм юлы белән кисәткән, үзенең кылган һәрбер гамәле белән, һәрбер эше белән, әйткән сүзе белән, үзенең әдәбе, әхлагы белән, үзенең тормыш рәвеше белән һәр кемгә үрнәк булган, безнең өчен газиз әткәй-әнкәйләребезгә караганда да, кадерле бала, оныкларыбызга караганда да, хәләл җефетләребезгә караганда да, үз-үзебезгә караганда да безнең өчен якын булырга тиеш булган Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә кыямәт көндә иншалла шафагатьчебезгә күңел түрләребездән чыккан салават шәрифләребез, Аллаһның сәламнәре, хәйр дугалары ирешеп торсын. Газиз кардәшләрем, иң беренче чиратта үземне, соңыннан сезне чакырамын тәкъвалыкка, чөнки тәкъвалыкның ахыр юлы җәннәт. Аллаһ Раббыбыз Коръәндә әйтә: «Васари'у иля магфиратин мин раббикум». Ашыгыгыз Раббыгызның мәгъфиратенә, Раббыгызның кичерүенә, ярлыкавына ашыгыгыз. Ва җаннah, һәм шулай ук җәннәткә дә ашыгыгыз. Тиз булыгыз. Ул җәннәтнең сыйфаты ардуһас самавату вал ард. Аның киңлеге күкләр һәм җир киңлеге ди Аллаһ Раббыбыз. Кемнәр өчен җәннәт әзерләнгән? Уиддат лил муттақин. Җәннәт тәкъва бәндәләр өчен әзерләнгән. Һәр адәм баласының туып үскән җире, туган ягы, ватаны бар. Әгәр туган җиребездән еракка китсәк, иртәме соңмы аны сагынабыз һәм анда кайтырга телибез. Менә мин дә сагынып кайттым менә бүген.
Әлхамдулиллах, хөрмәтле кардәшләрем, әгәр төпле итеп уйлап фикерләп карасак, һәр кешенең бер уртак бабасы, уртак әтисе, әнисе бар, Адәм белән Хава. Адәм алейхиссаламның әти әнисе булмаса да, Аллаһ Тәгалә аны балчыктан бар итте. Иң беренче яшәгән җире, яшәгән, үскән җире ул җәннәт булды. Димәк, һәр кешенең, һәр Адәм баласының уртак ватаны, төп туган ягы җәннәт булып чыга. Асыл ватаныбыз җәннәткә кайтыр өчен нинди юллар бар? Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям безгә җәннәткә илтүче юлларны бик күп итеп күрсәтте. Җәннәткә менә бу юл гына димәде, төрле юлларын күрсәтте. Һәм бүгенге җомгада берничәсен булса да, шушы юлларның карап китик. Әлбәттә, ул юлларны әле саный башлаганчы, әлбәттә әйтәсем килә, җәннәткә киреп булмас, Аллаһка иман китермичә. Җәннәткә киреп булмас, әгәр дә аның дәрәҗәсенә кемне дә булса тигезләсәк, тиңдәш кылсак. Җәннәткә киреп булмас, Коръәнгә иман китермәсәк, Коръән буенча яшәмәсәк. Җәннәткә киреп булмас, Мухаммад пәйгамбәргә иман китермәсәк, аның артынан иярмәсәк. Аллаһ әмер иткән, кушкан фарызларны үтәмәсәк һәм изге гамәлләрне кылганда, ниятебез бары тик Аллаһ ризалыгы өчен генә булмаса, җәннәткә барып булмас җәмәгать. Чөнки кеше эшләргә мөмкин, яхшы эшләр, инвалидларга, гарипләргә ярдәм итәргә мөмкин. Кеше мөмкин карт әби бабайларга ярдәм итәргә, үзенең малыннан сарыф итәргә. Әмма шул ук вакытта, әгәр дә ул Аллаһ кушканнарны үтәмәсә, Аллаһка тиңдәш кылса, аның ул яхшылыгыннан аңа файда булмас. Ул аны җәннәткә алып бармас. Гәрчә ул хәерле изге эшләсә дә. Аллаһ Раббыбыз Коръәндә әйтә: «Иннаху ман юшрик биллаһ фақад харрамаллаһу алейхил җаннah ва маъвахун нар». Кем Аллаһка тиңдәш кылса, Аллаһның дәрәҗәсенә нәрсәне булса тигезләсә, ширк кылса, Аллаһ аңа җәннәтне харам кылды ди. Аллаһ аңа җәннәтне тыйды. Аның сыйыну урыны, сыгыну урыны бары тик җәһәннәм, ут булыр диде. Ва ма лиз-залимина мин ансар. Залим булганнарга, гаделсез булганнарга беркем дә ярдәм итә алмас. Бер вакыт Пәйгамбәребезнең хәләл җифете Аиша радиллаһу анха Пәйгамбәребездән сорады, бер кеше турында. Ул кеше җаһиллектә иде, әмма кешеләргә ярдәм итә иде. Ул изгелекләр кыла иде. Аиша анабыз Пәйгамбәребездән сорады менә бу кеше турында. Ул бит җаһиллектә, әмма яхшы эшләр эшли ди. Пәйгамбәребез аның сорауына булай дип җавап бирде. Ла янфауху. Аның изгелекләре аңа файда китермәс диде. Ул бер тапкыр да гомерендә әйтмәде: "Рабби гфирли хати'ати яумад-дин." Кыямәт көнне, "И Раббым, минем гынахларымны, хаталарымны гафу ит, кичер" дип бер тапкыр да гомерендә әйтмәде ди. Аллаһка иман китермәде. Димәк, Аллаһка иман китермичә һәм изге эшләрне, хәйрия эшләре булсын, ихлас, Аллаһ ризалыгы өчен эшләмәгәндә җәннәткә ирешеп булмый, кардәшләрем. Инде берничә хадисларны укып китәсем килә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә менә әйтте, менә шуны эшләсәң җәннәткә керәсең диде. Һәм төрле без күрәбез анда гамәлләр. Мисал өчен, "Мен саллал барадайн дахалал җанна" диде. Кем барадайн намазларын укыса, җәннәткә керер диде. Нинди намаз ул барадайн намазлары? Иртәнге һәм икенде намазлары. Шулай дип аталалар. Иртәнге һәм икенде намазларын
укыган кеше җәннәткә керер диде пәйгамбәрбез. Кем намаздан соң Аятул Курсине укыса, фарыз намазлардан соң шулай ук җәннәткә керер диде. Ман караа Аятул Курси дубра кулли сала мактуба лам ямнa'hu min духулил җанна илля ал-маут. Ягъни кем фарыз намазлардан соң Аятул Курсине укыса, Аятул Курсине укуын дәвам итсә, аңа ди җәннәткә керергә бары тик үлем генә тыеп тора ди. Бер караганда әллә ни кыен эш түгел, әмма пәйгамбәрбез шулай диде. Гомумән, әгәр дә карасак, җәннәткә илтеп бара нәрсәләр, ул изге гамәлләр. Һәм иң мөһиме фарыз гамәлләр. Пәйгамбәрбез әйтте, кем Аллаһка һәм аның илчесенә иман китерде, намазларны торгызды, Рамазан аенда ураза тотты, Аллаһ аны җәннәткә кертер диде. Кем ла илаха илляллаһ сүзен, шушы кәлимәне даими әйтеп торса, һәм ушбу сүз аның гомере азагындагы ахыр сүзе булса, җәннәткә керер диде пәйгамбәрбез. Кем ике нәрсәне миңа вәгъдә итсә диде, мин аңа җәннәтне вәгъдә итәм диде. Кем ике ияк арасындагы булган телен һәм ике аяк арасындагы булган җенес әгъзасын гынахтан саклыйм дип миңа вәгъдә ирсә, мин аңа җәннәтне вәгъдә итәм диде. Ягъни телен гынахтан, һәм икенче хадистә пәйгамбәрбез әйтә, кем миңа 6 нәрсәне вәгъдә итсә ди. Һәм анда әйтә, сөйләгән вакытта ялган сөйләмәсен. Әманәт тапшырылган икән, әманәткә хыянат итмәсен. Вәгъдә иткән икән, вәгъдәсен бозмасын. Кулын тыйсын, карашын төшерсен, зинадан саклансын. 6 нәрсәне эшләсә, сөйләгән вакытта дөресен сөйли икән, әманәткә хыянат итми икән, вәгъдәгә обещать иткән икән, шуны эшли икән, кулын гынахтан тыеп тора, карашын гынахтан төшерә, ярамый торган нәрсәгә карамый, җенес әгъзасын зинадан саклый, ул кешегә пәйгамбәрбез вәгъдә итәм диде җәннәтне. Әгәр дә кеше әти-әниләренә игелек кылса, бу да җәннәткә илтүче бер юл. Пәйгамбәрбез әйтте, рагима анфун, рагима анфун, рагима анфун, 3 тапкыр кабатлап, борыны җиргә төртелсен ди. Үкенеч булсын дигән сүз ул кешегә, 3 тапкыр кабатлап. Кемнең әтисе яки икесе дә, әтисе, әнисе яки икесенең берсе улы яшькә җитеп, аларга игелек кылмый, яки аларга игелек кылып җәннәтне кәсеп итә алмаса, ул кешегә үкенеч булсын, позор ди. Ягъни әти, әнисе яки икесенең берсе улы яшькә җитеп, җәннәтне кәсеп итеп була дигән сүз. Алар улыгайгач, аларга игелек күрсәтеп, аларга ярдәм итеп, аларның хәер фатихасын алып, алар белән һәр даим матур итеп сөйләшеп, җәннәтне кәсеп итеп була дигән сүз. Шулай ук балаларны хәерле тәрбия белән тәрбияләү, улларны, кызларыбызны, бала оныкларыбызны хәерле тәрбия белән тәрбияләп үстерү, ул да җәннәткә илтүче бер гамәл. Ягъни шунда тырышлык кую. Әгәр дә балаларыбызга Коръән укырга өйрәтсәк, намаз укырга өйрәтсәк, изге гамәлләрне эшләргә тәрбияләсәк, садака бирергә, изгелек эшләргә, ярдәм итәргә, алар бездән соң шушы эшләрен дәвам итсәләр, ул безгә аларның эшләгән эшләре өчен дәвам итә. Һәм бигрәк тә кыз балаларны.
Анда айырып әйтәсем килә, кыз балалар, ни өчен кыз балалар айыруча? Чөнки кыз балалар әниләр булачак киләчәктә. Әбиләр булачак, апалар, алар бала тәрбияләгәндә зур роль уйныйлар. Хәтта галимнәр әйтәләр, бер малайны, ир баланы өйрәтсәң, син бер кешене өйрәттең ди. Ә кыз баланы өйрәтсәң, иң кимендә 2, 3, 4 кешене өйрәттең дигән сүз. Ул кыз бала башкаларга да өйрәтәчәк. Шулай ук җәннәткә илтүче юл ул гаилә тормышында. Ирләр үзләренең хатыннарына карата, гаиләләренә карата гадел, мехрибанлы, мәрхәмәтле булулары һәм хатыннарның Аллаһка итагать иткәннән соң ирләренә бу итагать итүләре. Пәйгамбәрбез әйтте, бер вакытны бер хатын белән күрешкәч, син кияүдәме дип сорый пәйгамбәрбез. Әйе, кияүдә ди. Ничек торасыз ирегез белән? Пәйгамбәрбез сорый. Кай вакытта ирем миңа бер эш куша, мин аны эшли алмыйм, ирем мине ырыша ди. Аның өчен ачулана. Пәйгамбәрбез әйтте, ихтибарлы бул. Ихтибарлы бул иреңә карата. Чөнки ул синең җәннәтең яки җәһәннәмең ди. Ягъни иреңә итагать итеп, иреңә игелек кылып, син җәннәтне кәсеп итә аласың дигән сүз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, кафилул ятим, ятимнәрне тәрбия кылучы, ятимнәрнең терәге булган, үстергән кеше җәннәттә минем белән бергә булачак ди. Менә шулай буларбыз диде. Күрше буларбыз диде. Күрәбез, җәмәгать, менә бу хадислардан җәннәткә илтә торган юллар бик күп. Һәм алар төрле. Кемдер гыйлем аша, кемдер садака аша, кемдер әти-әнисенә игелек кылып. Хәтта кай вакытта шундый хадисларда без күрәбез, бер кеше ди, аның бер нинди яхшылыгы булмаган. Пәйгамбәрбез әйтә. Әллә ни изгелеге булмаган. Әмма кешегә ул әҗәткә, бурычка акча биреп тора торган булган. Бер яхшылыгы булган. Кешеләргә әҗәткә, бурычка акчасын биреп тора торган булган. Һәм шушы акчаны кире алган вакытта ул җибәрә торган булган бер кешесен, малайын, бер егетне җибәрә торган булган шушы акчаны кире алганда һәм әйтә торган булган. Әгәр дә аларга җиңел булса, кайтаручыларга ал ди. Әгәр дә авыр булса, кайтара алмасалар, калдыр. Мин өметләнәм, шушы аларда калдырып, ягъни Аллаһ Тәгалә минем гынахларымны да гафу итәр дип. Ягъни бу әҗәткә биреп тора торган булган, әмма кире алган вакытта, вакыты килеп җиткәндә, бурычны кире алырга вакыты килеп җиткәндә, бирә алалар икән ал ди, бирә алмыйлар икән, әгәр дә аларга кыен икән, үзләрендә калдыр ди. Шушы изгелегем белән мин өметләнәм, Аллаһ Тәгалә миңа карата рәхимле булыр дип. Һәм Аллаһ Тәгалә аны шушы гамәле өчен җәннәткә кертте ди. Аның әллә ни яхшылыгы булмаган. Икенче бер кеше бик гынахлы булган. Һәр без беләбез ул хадисны. Бик гынахлы булган, анда төрлечә килә, берсе зинашы хатын булган, яки берсе бер хадистә, бер риваятта килә, бик гынахлы кеше булган. Әмма бер вакытны шүлдән барганда, бу күрә бер кыйыны, шунда кыйга төшә. Кыйлар шүлдә, шундый, анда төшәргә кирәк аска. Шундый булган. Кире менеп караса, бер этне күрә. Этнең теле җиргә асылынган. Этнең дә ишәсе килә. Шушы этне кызганып, жәлләп, ул кире кыйга төшә һәм аяк киеменә су алып, шушы этне эшерә. Һәм менә бу бер эткә карата булган мәрхәмәте аркасында Аллаһ Тәгалә аны җәннәткә кертте диде. Инде Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр безгә дә тәүфигын биреп, инде җәннәт юлыннан алып барса иде. Һәм җәннәт юлы ул җиңел түгел, әмма тырышырга, инде анда омтылырга, инде урысча әйтәм, стоит, әйме. Бу кыска гына тормыш, кемгә Аллаһ Тәгалә күпме гомер язган, аны мәңгелек белән берничек тә чагыштырып булмый. Бер кеше шундый сорау бирә, Рамазан айында
Менә анда 18-19 сәгать ничек ашамыйча, эчмичә, бигрәк кыен бит инде, ашыйсы килә, эчәсе килә. Түзеп булмый, авыр. Ничек сез түзәсез? Шунда аңа әйтәм, син менә бу вакытны, күпме кыска гына бер вакыт чагыштырма чакырган. Мәңгелек белән ничек чагыштыра аласың? Мәңгелек белән чагыштырып буламы? Алыгыз бер җеп, узын җеп, клубокта, әйме? Шуның бер моның кадәр өлешен алыгыз да һәм сүтегез. Менә ул өлеше, менә ул бу гомер дип әйтик инде, мисал өчен, кыска гына бер гомер, ә калган өлеше мәңгелек. Узын. 100 елла түгел, 1000 елла түгел. Миллионлаган, миллиардлаган ел, аны ахыры юк. Шуның өчен җәмәгать тырышлык куйык, күбрәк игелекләр кылыйк. Бер-беребезгә карата игътибарлы булыйк. Аллаһ Тәгалә инде безләрне җәннәтләрдә очраштырса иде. Баракаллаһу лана ва лакум фил Qur'анил азим ва нафагъна бил аяти ва зикрил хаким иннаху хувал гафурur рахим. Al-Jawdul Karim as-Sami'ud Du'a.